Амин һәм тыныч көннәр теләп, бүгенге тапшыруның матур юбиляршысын экраннар алдына чакырып алам. Олы Труев, ягъни Бәхтәрни авылында туып үскән милләттәшебез Абдразякова Суфия Измайловнага бүген 60 яшь тула. Әлеге матур юбилее белән аны тормыш иптәше Харис Ханафиевич, уллары Азат һәм Марат, кызы Айсылу, киленнәре Наилә һәм Лилия, оныклары Ирада, Илшад, Илнар, Мөхәммәд, Ринат һәм Расим котлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем белән гаилә корып җибәрүебезгә 40 ел вакыт узган. Күпме сулар эчтек тә, утлар кичтек без шул дәвердә. Билгеле, тормышның бик күп төрле көннәре булды. Татар халкы әйткәнчә, җылатты да, шыдатты да, шатландыра да алды безне бу гомер. Бу дөньяга 3 бала тудырып, хәзерге көндә инде 6 онык өчен әби-бабай булып яшәп киләбез. Безнең якыныбыз бик матур күңелле кеше, иҗади һәм өстәвенә сәләтле дә. Ул җырлар, такмаклар җырларга нык ярата. Гомере дә аның шуннан моңлы һәм матур эчтәлекле җыр сыман. Күпләрне таң калдырып, меңнәргә үрнәк булырлык. Ул гомердә дә бу тормышта моңаймый, киресенчә, бар авырлыкларга каршы елмаеп карый. Сөеклебез безнең, яраткан хатыны, әниебез һәм әбекәебез. Рөхсәт ит сине матур, тантаналы гомер бәйрәмең белән котларга. 60 яшь тулып, 7-нче дистәне башлыйм дип уфтанып куйма. Синең алда әле бик күп эшләр эшлисе бар. Картаерга бер дә ашыкма кадерлебез. Сау сәламәт булып, безнең бәхеткә гел янәшә бездә торып, безне бәхетле ит. Без сине барыбыздан нык яратабыз һәм кылган бар изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. 60 тулды диеп көзгеләргә, уйлама, моңаеп карарга. Алда синең әле озын юлың, якыннарың белән барырга. Шушы юлда киртәләрең бер дә очрамасын иде арытып. Якыннарың булсын яннарыңда, ни бар сагышыңны таратып. Сабыр да син, бигрәк түзем җанлы, гаиләбезнең җылы үзәге. Кышкы көндә күккән нәк калыккан җылы кояш бит син өйдәге. Рәхмәт укый сиңа сөйгән ирең, баш ияләр алда балалар. Әбекәем диеп артларыңнан сөеп чаба нәни оныклар. Котлы булсын синең юбилеең, бар кошлар да бүген сайрасын. Сиңа гына диеп якыныбыз, кояш та ул җылы елмайсын. Кадерле Суфия Измайловна, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын, юбилеегыз котлы булсын, ә музыкаль бүләк бары сезнең өчен яңгырый. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә.
günler, gitsin günler, birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga kirek. Байлıq түгіл бай болу кісі Нилерің бар өзіңнен сын қалдырып кеттер Жиллерге ұшымаслық болсын төккен күшлерің Қалсын жүрді матур ішлерің Кие күннер, кетті күннер, келедік кетті Яшидік кеше Кетсін күннер, бірішме йөрек Yürek yaş deyip yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek Yürek yaş deyip yaşarga kirek Killedek gitti Yaşidik işe Gitsin günler birişme yürek Yürek yaş deyip yaşarga kirek Killedek gitti Yaşidik işe Gitsin günler birişme yürek Yürek yaş deyip yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek Yürek yaş deyip yaşarga kirek